Казан утларына килгән хатлар. Алар журнал белән укучы арасында төп бәйләнеш җепләре. Укучы уйлана, фикер алыша, тәкъдим итә. Менә биредә Фәннәр академиясының мирасханасында татар телендә төрле елларда чыккан журнал төпләмәләре. Алар аша без әдәбиятыбызның үткән юлын өйрәнә алабыз. Бу әдәби тарихи хәзинәбездә халкыбызның үткәне. Без 5нче елны уяндык таң белән ди Тукай. Чыннан да Русия империясының беренче тетрәнүе булган 5нче елдан соң Төрки дөньясында иң беренче булып татар милләте уяна. Әстерхан, Оренбур, Уфа төбәкләрендә, әлбәттә Казанда бер-бер артлы дистәләгән газета-журналлар барлыкка килә. Аң, Ялт-Йот, Шура, Кармак һәм башка бик күпләр. Нәкъ менә аларны Казан утларының шишмә башы дип карарга кирәктер дә. Газет-журналлар тәэсирендә татар халкы аңлы рәвештә инкыйлабка килеп керә. Матбугат ирегенең тәмен татыган халык инде сәяси азатлыкта даулый. Листовкалар язып тарата, ташкын кебек урамнарга чыга. Журналның беренче мөхәррире атаклы әдип Галимҗан Ибраһимов. Журналның беренче исеме Безнең юл. Аның тирәсенә татар әдәбиятының якты йолдызлары Фәтхи Бурнаш, Мәҗит Гафури, Фатих Сәйфи Казанлы, Хади Такташ, Әмирхан Геники. Benim özüme kelgende, benim birinci eyverim bu jurnalın bitlerinde 26 yılının yazında basılgan idi. Mene şundan soň bütün ömrüm boyuna yazgan köpme azma eyverlerim barısı da şu jurnalda basıldı indi. Nişik dep aytayım endi, ol yıllar bizning edebiyat için bir zor sınav yılları buldu. Hem o sınavını ko'tara olgan kishilar bo'ldi, ko'tara olmagan kishilar bo'ldi. Ya'ni bizning adabiyatning o'zini yo'l saylagan chog'i edi deb aytirga mumkin. Ondan endi u ataqaga aylandi. Ya'ni kishilarning, yozuvchilarning bir-birini qiynov suri boshlandi. İsminden ko'rinib tura, ataqa kimga ataqa, yaramagan kishilarga, begirak da shul intelligensiyaga, elekdan revolyutsiyaga xatli yozib kelgan kishilarga qarata endi bu atak kuchli bo'ldi. Ondan so'ng endi yangidan o'zgardi. Sovet adabiyoti bo'lib ketdi. Shu eson sog' qolgan yozuvchilarni bir qadar o'zini jiyuvchi bir toplovchi bir organga aylandi. Авыр сугыш елларында дистәләгән матбугат басмалары ябылганда да яшәвен дәвам иткән журнал тарихның 50нче елларына яңа сулыш белән килеп керә. Атаклы Моабит дәфтәрләре белән әдәбият мәйданына журнал аша Муса Җәлил яңадан әйләнеп кайтты. Журнал 60нчы елларда яңа килгән яшь кешеләргә киң юл ачты. 60нчы елларда без әдәбиятка килгән вакытта журнал безгә бик игелекле булды. Журналда эшләүчеләр Нурия Арслан поэзия бүлеген алып бара иде. Сибат Хәким журналының баш редакторы урынбасары иде. Хәсән Туфан шагыйрьләр секциясе тәкъсис иде. Менә шундый өлкәннәр безне
бит яшьләрне бергә җыеп, бергә туплап, Казан утларында яхшы шигырь бәйләмнәрен чыгарып, безне олы юлга озаткан иделәр. Шәхес культы фаш ителү, туфан кебекләрнең илгә кайтуы кебек тарихи вакыйгалар шигъриятне яңа күтәрелешкә әйдәде. Тукай көннәре үткәрелә башлады. Шигырь бәйрәмнәре халыкны мәйданга, зур-зур залларга дәште. Төрле буын шагыйрьләре трибунага менеп халыкка мөрәҗәгать итә башладылар. Казан утлары журналы бу бәйрәмнәрнең үзәгендә булды. Аны киң яктыртты, язучыларның кичәләрен оештырды. Һәм заман белән бергә үзе дә үзгәрде. Яңа тышлык формалары булдырылды, яңа бизәлеш кертелде. Чөнки тарихи юл белән үк журнал татар халкының әйдәп баручы басмасы иде. Безнең журнал универсал журнал дип әйтергә була, чөнки ул бер яктан караганда ерак тарихны казып чыгарса, икенче яктан бүгенге сәяси тормышында татар халкының үз уянган вакытта аны да чагылдырырга тиеш. Һәм шул вакытта ул стратегик планда киләчәкне дә күз алырга тиеш. Аңа юнәлеш бирергә тиеш. Әлбәттә, журналның моңа кадәр килгән традицияләре, аның иҗади активы безнең журналга татар халкының татарча яза торган иң яхшы каләмияләр бездә тупланган. Без алга таба да бу журнал мәгърифәт, рух учагы булып калыр дип уйлыйм. Һәм озак еллар дәвамлашачак, иншалла.